Зарыгып көтіп алынган каникулларга ям истеп, дәртле сабан туйларда күңелләрне күтәрә. Туган җирләрен, авылдашларын сагынып кайткан якташлар очрашуы, күңелдәге хатирәләрне яңартып, киләчәккә якты өметләр баглый. Чөнки кеше тулайым бәхетле булу өчен аңа тулы рухи байлык һәм җан азыгы да кирәк. Мәйдан телеканалында кайнар сәламлибез сезне, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Түгәрәк бәхет тапшыруында сезнең белән мин, Зөлфия Шәмсуарова. Шушы көннәрдә илебез медицина хезмәткәрләре көнен билгеләп үтә. Бу хезмәт ияләре иң олы хөрмәткә ия булучылар. Чөнки ак халатлы кешеләр һәрберебез өчен киләчәккә өмет тудыручы затлар. Алар кеше сәламәтлеге, кеше гомере өчен көрәшүчеләр. Һөнәри осталыклары, тәҗрибәләре белән халык язмышына нур өстәүче затлар. Хөрмәтле медицина хезмәткәрләре, без сезне чын күңелдән тәбриклибез. Шәфкатьлелек, рухи байлык, сизгерлек, түземлек телибез сезгә. Бәйрәмегез белән. Күзләреңә карап сүзсез калам, әйтер сүзләремдә бутала. Шынга ашар хыял дигән уйдан, аяк астымнан җир югала. Сөям сине, сөям, узып язмышлардан, күкләргә ул димәк язылган, бар дөньямны урап ялгын утка. Сөю дигән тылсым кабынган, сөям сине, сөям, узып язмышлардан, күкләргә ул димәк язылган, бар дөньямны урап ялгын утка. Сөю дигән тылсым кабынган. Бүген шын ихластан сине сөйгәнгә. Сөям сине, сөям, узып язмышлардан, күкләргә ул димәк язылган, бар дөньямны урап ялгын утка. Сөю дигән тылсым кабынган. Сөям сине, сөям, сөям, узып язмышлардан. Галәмнәрнең булган бар төсләре, күк йөзенә әллә сибелгән. Сабыр итеп, сине генә көтеп, вакыт аша сиңа килергә. Сөям сине, сөям, узып язмышлардан, күкләргә ул димәк язылган, бар дөньямны урап ялгын утка. Сөю дигән тылсым кабынган. Сөям сине, сөям, узып язмышлардан, күкләргә ул димәк язылган, бар дөньямны урап ялгын утка.
Йөрәктәге җылы хисләр тәбрикләү хатлары аша кадерле истәлек булып саклана. Тамашачыбыз әнә шундый истәлекле хатны абыйсына юллаган. Югары Ыслан районы Шура авылында туып үскән, хәзерге вакытта Казанда яшәүче кечкенә абыем Ганиев Әхмәт Габдрахман улын 65 яшьлек юбилее белән ихлас йөрәктән кайнар тәбриклибез. Сиңа аяз күк йөзе, кырычтай нык сәламәтлек, кояштай озын гомер, шиксез шатлыклар телибез. Абыем, син сабыр хылыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел, кадерледән кадерле, киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле булып кал. Бик зур рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Ходай насип итеп сиңа алдагы көннәреңдә сәламәтлектә, шатлыкта киленебез Роза белән бәхетле тигез гомер кичерергә язсын. Хөрмәтле абый, яраткан туганыбыз, безнең өчен якын, кадерле. 100 яшькәчә аңа гомер телик, бүләк итик хөрмәт кадерне. Без телибез сиңа сәламәтлек, сөенеп яшә туган һәр көнгә. Сөйгән ярың булсын янәшәңдә, сөендереп торсын балалар. Бу дөньяда тулы бәхет өчен моннан артык тагын нәрсә бар? Иң изге теләкләр белән бөтен туганнарың исеменнән сеңлең Рәйсә, энең Роман. Мәйдан телеканалында бүген чын күңелдән Ганиев Әхмәт Габдрахман улын тәбриклибез. Сау сәламәт булыгыз, балкып, сөенеп яшәгез. Сезгә җыр бүләк итәбез. Тормышыбызда терәк, абыйлар бик нык кирәк. Әти кебек саклап, яклап үстердең, абый, рәхмәт. Гомерләр үтә инде ул, ашыгып аккан сулардай. Абый, сиңа озын гомер, исәнлек бирсен Ходай. Абый, сиңа озын гомер, исәнлек бирсен Ходай. Ябай сабырлы, җанлы, кулларың алтын синең. Картайганда да күрегез балалар изгелеген. Гомерләр үтә инде ул, ашыгып аккан сулардай. Абый, сиңа озын гомер, исәнлек бирсен Ходай. Абый, сиңа озын гомер, исәнлек бирсен Ходай. Зур бәхетләр, сәламәтлек көтсеннәр иде алда. Иң мөһиме ак бәхетләр, шатлыклар телим сиңа. Гомерләр үтә инде ул, ашыгып аккан сулар
сулардай. Абай сиңа озын гомер, исәнлек бирсен Ходай. Гомерләр тәйнде ул ашыгып аккан сулардай. Абай сиңа озын гомер, исәнлек бирсен Ходай. Абай сиңа озын гомер, исәнлек бирсен Ходай. Чираттагы махсус тәбрикләүбез хезмәттәшебез, кунак бит шоу тапшыруының алыштыргысыз алып баручысы, зирәк акыллы, җыр телле Алисә Җамалиевага. Шушы көннәрдә Алисәбез икенче тапкыр әни булу бәхетенә иреште. Мәйдан телеканалы тормышыгызның шушы күңелле вакыйгасы белән гаиләгезне чын күңелдән котлый. Нарасыегыз өегезгә тагын да күбрәк бәхет, шатлык, иминлек, бәрәкәт алып килсен. Балаларыгызның сәламәт, акыллы, максатчан, рәхимле, иманлы булып үсүләрен телибез. Алисә, син бу көннәрдә шиксез бәхетле. 11 июнь көнне үзеңнең дә туган көнең булып үтте. Икеләтә бәйрәм белән чын күңелдән котлыйбыз. Гомер юлларың һәр вакыт чәчәкләргә, гөлләргә күмелсен. Мәйдан телеканалында әлеге җыр бүген синең хөрмәткә яңгырый. Матур таң атқан, нур бөркелә һәр яктан. Дөнья үзгәргән кебек, һәр нәрсә тора көлек. Бүген синең туган көн, хисләр ташып тулган көн. Туган көн, ул туган көн, йырлап бик торган көн. Туган көн, ул туган көн, шатлык чәчеп торган көн. Дөнья бүген түгәррәк, күңел гүя күпәләк. Җыелган якын дуслар, әйтәләр матур тостлар. Бәхет, шатлык һәм кояш булсын сиңа гел юлдаш. Бүген синең туган көн, хисләр ташып тулган көн. Туган көн, ул туган көн, йырлап бик торган көн. Туган көн, ул туган көн, шатлык чәчеп торган көн. Дөнья бүген түгәррәк, күңел
Мәйдан телеканалы аша якыннарыгызны истәлекле вакыйгалары белән тәбрикләргә ашыгыгыз. Бүген түгәрәк бәхет тапшыруында кунакта татар актрисасы һәм җырчысы, Казан дәүләт консерваториясенең опера студиясе солисты, Моң мәктәп студиясе һәм продюсерлык үзәгенең музыкаль җитәкчесе, Татарстанның ат казанган артисты Айгөл Хәйри. Сезне кайнар сәламлибез, Айгөл. Исәнмесез, Зөлфия. Айгөл, сез бик күп илләрдә чыгыш ясагансыз. Финляндия, Франция, Төркия, Чехия, Алмания, Швеция санап китсәң бик күп илләрдә. Ә менә чит илдә нинди бәйрәмгә таң калдыгыз? Беләсезме, мин бер 15 ел элек Төркиядә сөннәт туенда миңа булырга насип булды. Иң таң калдырган нәрсә ул төркләрнең үзләренең гореф-гадәтләрен, йолаларын һәм гаилә кыйммәтләрен саклап калу. Менә шул бәйрәм мине таң калдырды. Әлбәттә, үзебезнең Сабантуй бәйрәме. Менә күп илләрдә, күп төбәкләрдә булырга туры килә. Һәм үзебезнең Сабантуе, ул безнең милләтебезнең бөтен рухын, милләтебезнең гореф-гадәтләрен чагылдыра торган, иң көтеп алына торган бәйрәмдер. Менә берничә ел элек Сан-Францискода, Америкада булырга туры килде. Анда ул бөтенләй икенче төрле уза. Үзләренең алымнарын кушып, шулай гореф-гадәтләрне саклап калып, шул кадәр матур итеп уздыралар. Менә шушы бәйрәмнәр мине таң калдыра. Үзебезнең Казаныбызда узган универсиада, шулай ук дөнья чемпионаты бәйрәмнәре, ул бит бөтен халыкны берләштерә торган шундый киң масштаблы бәйрәм. Минемчә, ул бер кешене дә битараф калдырмагандыр. Калдырмады. Бәйрәмдә Айгөл Хәйри булу үзе үк бәйрәм. 2015 елда су спорты төрләре буенча Авропа чемпионаты ачылышында сез татарча җырлап бәйрәм тудырдыгыз. Ә менә үзегезгә бәйрәм тудыру өчен күп кирәкме? Бәйрәм тудыру өчен миңа күп кирәкми. Минем якыннарымның, балаларымның, әниемнең, тормыш иптәшемнең әти-әнисе янымда булу, абыемның. Менә тулы бер гаилә җыелсак, безгә ул үзе бер бәйрәм. Менә җан тынычлыгында, сәламәтлектә, менә шул бәйрәм безнең балаларыбызның елмаюы, Ә профессиональ якка килгәндә, әлбәттә, артист кеше өчен сыйфат ягыннан таләп ителгән әйберләр кирәк. Ул тавыш мөмкинчелекләрен тудыра торган аппаратура, сыйфатлы булырга тиеш. Шулай ук сыйфатлы кылаклар дип әйтәм инде мин, ягъни ул звукооператорлар, звукорежиссерлар, чөнки артистның чыгышы 80% алардан тора. Һәм әлбәттә артистның халәте, ял иткәнме, ял итмәгәнме, ул аны күрсәтергә тиеш түгел, әлбәттә, ләкин артист ул гел әзер булырга тиеш һәм тыныч булырга тиеш. Менә шундый моментлар кирәктер. Бәйрәм тудыру өчен. Сыйфатлы бәйрәм тудыру өчен күп нәрсәләр кирәк. Сез башкара торган җырлар күбесенчә классик халык җырлары. Ә менә үзегез өчен ял иткәндә, балаларны йоклатканда нинди көйләр башкарасыз? Сезнең релакс музыкасы ул нинди? Безнең өчен, тамашачыларыбыз өчен иң яраткан җырыгызның берәр өлешен килеп китегезче. Мин үзем менә татар халык җырларын, ретро җырларын, классика җырларын башкаручы буларак, өйдә дә минем гел шул җырлар яңгырый. Минем балаларым да шул җырларны тыңлап үсәләр. Һәм менә ни чәчсәң шуны урырсың дигән мәкаль менә хәзерге моментта урынлы булыр дип уйлыйм. Мин балаларымда менә сыйфатлы сәнгатькә мәхәббәт тудырырга яратам. Һәм ул үзеннән үзе агылып бара, махсус бер нәрсә дә эшләмим моның өчен. Чөнки нәкъ менә кечкенә вакытта баланың юнәлешен тапсаң, баланың сәләтен, талантын табып, дөрес юл күрсәтсәң, шул очракта киләчәктә кеше үзенең бәхетен табар дип уйлыйм мин. Минем яраткан җырым Әлли-бәлли бәү җыры ул, Шамил Тимербулатов киенә язылган. Бер-ике юлын гына җырлап күрсәтәм.
бәллием син күзең, әлли бәлли татлы сүзең, йоклый инде бүтін бәбиләрдә, йоклый инде хәтта әбиләрдә. Менә шушы җырымны мин үземнең матур. балаларыма башкарам. Бишек җыры. Тамашачыларыбыз, сез йокламагыз әлегә. Бала чактан татар милләтенә, татар мөхитенә, татар музыкасына, татар халык җырларына тугрылыклы җырчысыз. Үзегезне шулай ассоциациялисез. Ә менә туган телегездә җырлар башкарганда нинди хисләр кичерәсез? Татар халык җырларын башкарганда мин рәхәтлек хисе һәм зур җаваплылык хисе кичерәм. Чөнки бу безнең тамырларыбызга бәйле, безнең бай тарихыбызга бәйле җырлар. Мин хәтта репертуарымны туплаганда да иң беренче чиратта бу җырның тарихына күз салам һәм сыйфатлы иттереп бу җырны тамашачыга җиткерергә телим. Менә әйтеп үткәнемчә, балаларымда да һәм гомумән кешеләргә әйтәсем килә, сыйфатлы сәнгатькә тартылсыннар иде. Хәзер безнең җир шары, бөтен җир шарының сәнгате аяныш хәлдә. Чөнки хәзер кешене уйламаска, фикер йөртмәскә, анализламаска өйрәтеп бетерделәр. Бөтен дөньяда шундый күп юллар, матурлыкка омтыла торган юллар. Менә шушы безне яшәтә һәм һәр дәүләтне гел сәнгать күтәреп чыккан әйме. Бөтен гасырларда да. Шуңа омтылыйк, хөрмәтле дуслар. Барыгызга да сәламәтлек, күңел тынычлыгы, илләребезнең тыныч булуын, бу афәтләр, бу авырулар бетсен иде һәм балаларыбызны мәктәпләргә илткәндә, аларны исән сау каршы алачагыбызны белеп яшәсәк иде. Менә шушындый теләкләр. Айгөл, ихлас җавапларыгыз өчен, шундый җылы әңгәмәбез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле дуслар, без үзебезнең гаиләбез исеменнән, минем хәләл җифетем Салават, кызым Җәмилә исеменнән Зөлфия Раупова киенә, Фәнил Гыляҗев сүзләренә язылган Күчмә кышлар җырыннан берничә юл башкарып үтәсебез килә. Шушы җырда әйтелгәнчә, без һәм безнең киләчәк буыныбыз яңа биеклекләргә омтылып, яңа үрләр яулап, үзебезнең илебездә тырышып, бәхетле яшәргә язсын иде барыбызга да. Biz uçabız yarıp zəngər kökünü Yırak oralarga, şiçirlərgə Күченсәк тә, ләкин туган якының Гүзәллеге мәңге күңелләрдә Җирләр учар канат бирә һәм күтәрә безне һавага. Туган якының киңлекләре генә сихәт бирә җанны дәваларга. Biz uçabız yaulap яңа үрләр, яңа биеклекләр ала. Күкрәгемдә газиз ватаныма мәңге тугры горур йөрәк яна. Күтәрә безне һаваларга. Туган якның киңлекләре генә сихәт
бирә җанны дәваларга. Туган якның киңлекләре генә сихәт бирә җанны дәваларга. Кайда гына яшәсәк тә, үзебезнең гореф-гадәтебезгә, мирасыбызга, мәдәниятебезгә, телебезгә, моңыбызга, ватаныбызга мәңге тугры булып калыйк, дуслар. Мәйдан телеканалы бу атнада туган көннәрен билгеләп үткән һәр кешене ихлас тәбрикли. Хөрмәтле тамашачылар, җылы сүзләрегезне кызганмагыз, якыннарыгызга якты, тәмле сүзләр белән тулы тәбрикләүләр юллагыз. Бу матур гамәлдә Мәйдан телеканалы сезгә һәр вакыт ярдәмгә килер. Мәйдан.тв сайты аша түгәрәк бәхет тапшыруына котлауларга заказ бирү дигән төймәгә басып, якын кешегезгә сюрприз ясагыз. Безнең белән элемтәгә керү өчен телефон 212 27 27. Наз һәм игътибар тоеп яшәргә язсын сезгә. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.